Каля алейхиссалату вассалам, Иннә сәгыйдә ләмән җуннибәл фитәнә вә ләмән ибтулия фәсабара. Дөреслектә, теләсә нинди фетнәләрдән читләшкән һәм нәрсә белән дә булса сыналган вакытта сабыр итүче кеше бәхетле булып исәпләнә. Димәк, чын бәхетле кеше кем? Беренчесе, фетнәләрдән читләшкән. Ягъни нинди дә булса фетнә булса, бу фетнәгә кысылмаган. Бу фетнәдән ераклашкан. Әгәр дә мөмкинчелеге бар икән, белешми, керми бу фетнәгә, ерагая, сөйләми бу фетнә турында. Ә сабыр итү нәрсә ул? А? Кайчан берәр кешегә сынау килә икән, беренчедән ул аңлый бу сынауның Аллаһтан икәнен. Һәм бу сынауда хикмәт, Аллаһның хикмәте икәнен. Аңа бу сынау килде, я инде аның ниндидер гөнаһыннан чистарту өчен Аллаһ җибәрде аңа бу сынауны, я инде аның дәрәҗәсен күтәрү өчен. Һәм бу кеше боларның барысын да аңлап, Аллаһның әҗеренә өмет итеп, Аллаһтан үзенә җиңеллек сорау, менә бу инде сабыр итү була. Һәм шушындый сабыр итү өчен кеше үзенә, үзенә әҗер-савап ала һәм ул бәхетле кешеләрдән була. Беренчесе, фетнәләрдән читләшкән, икенчесе, сабыр иткән.